MTV. Xayrli kech, qadrlilarim. Әйе, bu men Gulnaz Asaeva. Көтмәгән идегезме? Юк, мен сезгә яңа җырымны да, клибымны да тәкъдим итмәм бүген. Мин хит-парад баскычлары буйлап яшь талантларны урнаштырырмын. Сез дөрес аңладыгыз. Мин яңа сезонның яңа алып баручысы Gulnaz Asaeva. Аллага тапшырып башлыйк. Алып баручы үзгәрсә дә тапшыру кагыйдәләре үзгәрешсез кала. Аларга буйсынып, без бүген дә сезнең тавышларыгыз җитмәү сәбәпле бер резидентыбыз белән хушлашабыз. Яшаралаш елмайганда, сагнуга түзәлмәдең. Алмалы күл чәчкә койдың, сиңа дип үзәлмәдең. Күңел бакчам гөлен бирәм, сине бит минем сөйгәнем. Яратуның кадерен белеп, яшаралаш гөләнем. Күңел бакчам гөлен бирәм, сине бит минем сөйгәнем. Яратуның кадерен белеп, яшаралаш гөләнем. Хәзер тапшырубызның иң күңелле өлешенә килеп җиттек. Ул да булса премьераны каршы алыйк. Сәнгәр күктән кояш килсә, елмаялар гөлләрем. Сине уйламый үтәм икән иртәләрем, кичләрем. Дәррәс төбем вакытына, чәчәкләрем вакытына. Мәхәббәтнең юлларыннан үтик әле сакына. Дәррәс төбем вакытына, чәчәкләрем вакытына. Мәхәббәтнең юлларыннан үтик әле сакына. Күңел туры гөл бакчамның, синдер мәхәббәт гөле. Хисләремне аңлатырга кирәк сандугач теле. Дәррәс төбем вакытына, чәчәкләрем вакытына. Мәхәббәтнең юлларыннан үтик әле сакына. Дәррәс төбем вакытына, чәчәкләрем вакытына. Мәхәббәтнең юлларыннан үтик әле сакына. Назлар кирәк гөлләргә дә, күңелләргә җылы сүз. Саф сөюле йөрәк белән яшәсәк иделә без. Дәррәс төбем вакытына, чәчәкләрем вакытына. Мәхәббәтнең юлларыннан үтик әле сакына. Дәррәс төбем вакытына, чәчәкләрем вакытына. Мәхәббәтнең юлларыннан үтик әле сакына. Чәчәкләрем вакытына, мәхәббәтнең юлларыннан үтик әле сакына. Дәррәс төбем вакытына, чәчәкләрем вакытына. Мәхәббәтнең юлларыннан үтик әле сакына. Мәхәббәтнең юлларыннан үтик әле сакына. Дәррәс төбем акына. Бүген без резидентларыбыз белән спорт дигән зур темага аралашырга булдык. Киттек! Пресс качать итәм дип идәнгә сузылып яттым,
һәм йокыга киткәнемне сизми дә калдым дип шаярды Динар Зарипов. Чынлыкта исә быел җәен спортзалга йөргәләдем ди. Күп йөрмәгәнсең шул, күп йөрмәгәнсең. Бәгърем җир йөзендә, син бигрәк тә кадерле, шатлыгым күккә җитәрлек, белсәң иде кадерне. Югалтасым килми сине, килми синсез яшисең, гомер юлын синең белән, килә бәгърем бәйлисең. Югалтасым килми сине, син бердән берем минем, йөрәгемдә тик син генә, кадерлем минем сөеклем. Син дигәндә утка керәм, суларны да кичәрмен, югалтмыйча сине бәгърем, кадерләп кенә яшәрмен. Югалтасым килми сине, килми синсез яшисең, гомер юлын синең белән, килә бәгърем бәйлисең. Югалтасым килми сине, син бердән берем минем, йөрәгемдә тик син генә, кадерлем минем сөеклем. Юлын мәңгелеккә җитәкләшеп без атлыйк, сөю учагын сүндерми, йөрәк түрендә саклыйк. Югалтасым килми сине, килми синсез яшисең, гомер юлын синең белән, килә бәгърем бәйлисең. Югалтасым килми сине, син бердән берем минем, йөрәгемдә тик син генә, кадерлем минем сөеклем. Югалтасым килми сине. Сөмбел Зигидуллин исә соңгы тапкыр иртәнге зарядкасын 9-нчы сыйныфта ясаган. Анысы да мәҗбүри рәвештә. Мин спорт мине бөтенләй яратмады. Физкультура дәресләреннән еш кына качкан чакларымда булды. Физрук моның өчен мине начар билгеләр белән җафалады дип, хәзер инде елмаеп искә ала Сөмбел. Гашык булдым серле карашыңа, башым җуйдым шул ук минутта. Хисләремне әйтеп аңлата алмыйм, мин яратам бары шул гына. Яратмыйча түзеп
Yırak kışlar ışar Bizde ışık suyu kөгünde Мәңгі бірге, мәңгі яратышып Яшик жанып бәхет елінде Яратмайша төзіп боламысың Мәхәббәттә янып күйгәндә Сағынмайша яшап боламысың Уйларымда сені йөрткәндә Яратмайша төзіп боламысың Мәхәббәттә янып күйгәндә Сағынмайша яшап боламысың Уйларымда сені йөрткәндә Сағынмайша яшап боламысың Уйларымда сені йөрткәндә Уйларымда сені йөрткәндә Нинди дә булса спорт түрі белән шөгыльләнә башлаганчы, әзерлек кирәген Аяз, Самира һәм Аделина бик яхшы беләләр. Һәм игътибар, урамда нинди һава торышы булуына карамастан, ел әйләнәсендә алар иртәдән алып ялан аяк йөгерә. Менә ичмасам булдыралар. Кызлар, карагыз, алма алып килдем. Кірдім алма бақшасына, алма жерге құйылған, жырламайша төзе алмайм жайын.
Менә киләсе резидентыбыз Айгөл Зикирҗанова плюс спорт ул һәр яңа туган көн. Айгөлнең бер генә иртәсе дә зарядкасыз узмый. Йөгерергә яратам, еш йөгерәм. Спортка мәхәббәт тәрбияләүе өчен физкультура укытучым Әнвар абый Халиуллинга рәхмәтемне җиткерәм ди башкаручы. Менә бит нинди шәп физкультура укытучысы. Сүз уңайыннан август айында аларның профессионал бәйрәмнәре. Әгәр сез дә Айгөл кебек физкультурага карата яхшы фикердә булсагыз, котларга онытмагыз. Сабый чакта белмәсә дә барысын, үсә төшкәч улың сырады. Әти кая, нигә кайтмый диеп, кулларыма ятып елады. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярыны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларын. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярыны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларын. Буйга җитеп килә, бәхетләрен сорыйм Худайдан. Бар гомремне улым сиңа бирәм, күп газаплар күрдең бу айда. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярыны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларын. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярыны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларын. Сулар кебек искә төшәр кылган ялгышлар. Бала хакын хөрмәт итмәгәнгә аергандыр безне язмышлар. Сабыемның яннарында һәр чак терәк булды әби бабасы. Әти белән әнигә гомергә рәхмәт әйтеп кенә торасы. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярыны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларын. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти Әгәр беренче тапкырдан килеп чыкмый икән, димәк парашют спорты сезнең өчен түгел. Марсель Задулин әнә шундый фикердә. Парашюттан сикермәсә дә, яуларда дусты белән паркка чабырга чыга икән. Кызлар, ишеттегезме? Егетләр ял сайын паркта йөгерә. Син әлегә түгел, син үзгәрдең. Әллә язмыш, әллә үзебез. Чын йөрәктән чыкмаганымы әллә, яратам дип әйткән сүзебез. Күзләреңдә ялкынланып багымы, килсәң
Эшләрем бар мин ашыгамды Әллә кая китеп барасың Әйтмәсәң дә сизәм инде Йөрәктән ярсу, җаның яралы Синең хисләр сүнгән Әйтмәсәң дә Күзләреңнән инде аңладым Тик кызганыч Йөрәгеңдә генә мәңгелегең була алмадым Күзләреңдә ялкынланып бакмый Килсәң гөлдә сәбәп табасың Эшләрем бар мин ашыгамды Әллә кая китеп барасың Күзләреңдә ялкынланып бакмый Килсәң гөлдә сәбәп табасың Эшләрем бар мин ашыгамды Әллә кая китеп барасың Күзләреңдә ялкынланып бакмый Килсәң гөлдә сәбәп табасың Эшләрем бар мин ашыгамды Әллә кая китеп барасың Күзләреңдә ялкынланып бакмый Килсәң гөлдә сәбәп табасың Эшләрем бар мин ашыгамды Әллә кая китеп барасың Айрылдык шул бәгърем, айрылдык Спортта тормыштагы кебек иң каты бәрүче түгел, ә шул каты бәргәнне тотып калалаучылар уңышка ирешә дип фәлсәфәгә бирелде Нияз Сафиуллин. Ә менә спорт белән шөгыльләнер өчен Ниязга укытучысы Рәүл абый Мөхәммәтҗанов җитми. Мәктәптә укыганда бер генә иртәдә зарядкасыз узмый дип уфтана спорт белән мөнәсәбәтләрен җайга сала алмыйчы Нияз. Aşık buladım, bir kürüde yarattım. Mine gene, sen üzüne qarattın. Senin maktur yüzülerini yaratıp duyalım min. Aytgan maktur sözlerinden erip kitem kebek min. Senin maktur yüzülerini yaratıp duyalım min. Aytgan maktur sözlerinden erip kitem kebek min. Kilgen sayın kileseler, kürgen sayın küresi. Kilesina, bağır kayım diyesi. Senin maktur yüzülerini yaratıp duyalım min. Aytgan maktur sözlerinden erip kitem kebek min. Senin maktur yüzülerini yaratıp duyalım min. Aytgan maktur sözlerinden erip kitem kebek min.
Dünyanda uğrınını Berkim de ala almaz Sin bit bəğrim bir rəvgine Yatlarga berük qalma Senin matur yüzülerini Yaratıp duyalım imin Eytken matur sözlerinden Erip gitem kebek min Senin matur yüzülerini Yaratıp duyalım imin Eytken matur sözlerinden Erip gitem kebek min Eytken matur sözlerinden Erip gitem kebek min Erip gitem kebek min Жеңүүчүлөр ишлеген пианист Яхин ашып жиберди бүгүн. Кутлуу болсун эткей туулган күнү жыры эгетине бу ортнаны бронза кожасы айтты. Buranlarsız Kışlar bula alımı şeşkelersiz Yazlar jite alımı barlık etkeylerde Sinene kebik Olu canlı isim yürüte alımı Kutlu bulsun etkeyi tuğan günün Yeneşende bulursan yakınlar Sinen kebik nurlu etkeylerge Var izgilikler yağsınlar Taşkıyada Bayşak jimerile dostlar satkan Şaklar jiterlektik etkeynin iği yeneşede Yerdemleşip durmuş iterlik Kutlu bulsun etkeyi tuğan günün Yeneşende bulsun yakınlar Senin kebik nurlu etkeylerge Var izgilikler yağsınlar Kutlu bulsun etkeyi tuğan günün Yeneşende bulsun yakınlar Senin kebik nurlu etkeylerge Var izgilikler yağsınlar Ömürlerde türlü haller bula abındıra Kukke kudere senin sabır canlı yürekkeyin Barısında jingeli ütkere Kutlu bulsun etkeyi tuğan günün Yeneşende bulursan yakınlar Senin kebik nurlu etkeylerge Var izgilikler yağsınlar Kutlu bulsun etkeyi tuğan günün Yeneşende bulursan yakınlar Senin kebik nurlu etkeylerge Var izgilikler yağsınlar Senin kebik nurlu etkeylerge Var izgilikler yağsınlar Var izgilikler yağsınlar
Кыш буе жай жүтүгө иртелерин йөгүрем, кеш белән егетләр белән футбол уйныйм дип хаяландым. Женің бірінші күнінен үк футбол уйнаган шақта йығылып аягымны имгәттем һәм мускулларымны бик каты тарттырдым. 2 атна артык култык тоякларына таянып йөрдем. Әле дә урткалап тора дип моңзарларын сөйләде безгә Илшат Хамадиев. Спорт белән дуслык шулай башланмас бурын тамамланды да, хәзер исә кичләрен футбол уйныйсы урынга бәләкәй кызларын җитәкләп, һава сулап йөриләр. Сайлап алдым, синегенде мин карап тұрдым, ғашық болдым, қарашыңа, ғашық болдым, тын алышыңа, сенің елмайуан күлуін мен яратам, ашуланып қарауыңына мен яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән сине мин яратам. Яныңа барам ашығып, күрешуне мин көтәм йотлыгып. Үздім шәшкә кызылларын, мин киләм, көт мине жаным. Синең елмайуан күлүең мин яратам, ашуланып каравыңны мин яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән сине мин яратам. Кулымдагы кызыл чәчкә тиреләп тотам, Уялудан әйтер сүзім әйтеми торам. Күзләреңнең карасыннан аламый карап торам. Күзләреңнең карасыннан аламый карап торам. Синең елмайуың күлүең мин яратам, ашуланып каравыңны мин яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән сине мин яратам. Синең елмайуың күлүең мин яратам, ашуланып каравыңны мин яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән сине мин яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән сине мин яратам. Ниһаят, сезнең тавышлар буенча төзелгән яшь талантларны барлаучы яшьлек тавышы тапшыруның беренче урынына да килеп җиттек. Анда безне Кара болыт композициясе белән Динара Фахриева каршы ала. Динараның бу тәүге алтын медале. Чын күңелдән котлыйбыз сине.
Янған минем күңелім биту. Позициялар ашыкланды, жеңүчеләр билгеле. Тик менә киләсе атнада барысы да башкача булырга мөмкин. Барысы да сездән тора, хөрмәтле тамашачылар. Сайтыбызга кирип, яшь башкаручылар өчен тавыш калдырырга, SMS-лар юлларга онытмагыз. Бер атнадан соң күрешербез. Сезнең белән мин Гөлназ Асаева идем. Пока.